7 февраль Муртаза Губайдулла улы Рәхимовтың тууына 90 ел тулды. Кызганычка каршы безнең хөрмәтле якташыбыз был көндө күрә алманы. Былтыр 11 гыйнварда Муртаза Губайдулла улы арабыздан китте. Башкорт халкының бөек улы бар гомерен туган республикаһына һәм халкына хезмәт итүгә арнаны, илһөярлек өлгөһе булды. Изге юла буенча Күгәрсин районы халкы Ахакалыбызның туган көнен уның авылында тәвәккәндә каршы алып килде. Хәзер инде Күгәрсендәр бабайыбызны искә алып, хәттер кисәһе узгарды. Был мәртәбәле көндә авылда волейбол, шахмат, йөзү һәм башка төрләр буенча спорт уеннары узгарылды. Мәдәният усагында концерт номерлары куелды, истәлек һүзләре яңгыраны. Муртаза Рәхимов туган авылына, уның үсешенә күп көз һалды. Уның осорында тәвәккән ере яңынан ярала тиһәк хата булмас. Яңы социаль биналар, йорттар, юлдар һалына, тәвәккән авылы хужалыгы булдырыла. Хәтер көненәк бабайыбыз нигез һалган урамдардан башланып китте. Тугайлы һәм ялан урамдары һәм ундагы йорттар башлыса тәвәккән хужалыгында эшләгән эшчеләр өчен төзелә. Күпләп яшь гаиләләр яшәгән урамдар авылдың бер бидәге булып тора. Безнең беренче президентыбыз тарафынан төзелгән йорттар бу урамда инде күбесенчә тәвәккән җәмгыятендә хезмәт итүче алдынгы механизаторлар, водительләр. Мына безнең Ривал бардабыз өлгеле йортта яшәй. Ул быел гына иң шәп комбайнер буларак Нива машинаһы алып кайтып утыртты. Ул тәвәккән җәмгыятенең яшь хезмәткәре, эшчесе, алмаштыргыһыз водитель, комбайнер, механизатор, Абдрахимовтар династияһын дәвам итүче. Шул аны каршында яшәй, тоже Абдрахимовтарның яшь Ильяс Кустовод бит инде, ул да атаһының нәселен дәвам итеп, ошо тәвәккән җәмгыятендә механизатор, водитель булып хезмәт итә. Тугай урамында бөтәһе яшьләр генә яшәй. Бу яшьләр урамы дип атарга буларны тугай урам биргәннәр бит инде, шуга монда bütün tevekkan jamiyetinde işlevse yaşlar yaşayımında mekanizatorlar, şoförler, şu an bunda kulturabotnikler var indi Gülder Muhtarımna. Şu an bizim bunda poçta işlevseleri bunda bütün neler spesyalistler şu uramdan yaşlar indi. Ballardan kübühe 46 bala şu neden mektepke yürüyorlar. Murtaza Gubaidulov'un proyektinden tüzülgen öylerde yaşap yatağıt. Allah'a şükür. Rahmet ağa. Аның безнең ошай авылда төзекләндереп, безгә яшьләргә мөмкинчелек биргәнгә. Бүтән авылдашлар исеменә рәхмәт әйтәбез. Рәхмәт. Ошо Муртаза Губайдулла авылының 2011 елда ошо төзелгән өйләрдә яшәйбез. Ога зур рәхмәт. Ошондай авылды төзүне СОК, Урал фонд, мәктәпләрдә, садик, бүтән яшьләргә ниләр бар инде? Мөмкинчелекләр бар. Тырышып итән һау яшәргә генә. Муртаза агайга рәхмәт әйткәгә килә. Ошо өйләрдә без уже 20 ел яшәйбез. Аллага шөкер дип әйтәм. 2005 ел күскәйнек, январ аенда. Ошол әйтеп без тоже ошо өйгә күскәндә ансамбль килеп, ошо әйтеп ниләр үткәреп, сәнкем ансамбле килеп, йырлап бейеп ятмакчы. Как раз утырдыгы көндә яңа ел алдынан мине эштән сакыртып алып Шунда биргәннәр, анда райондан килгәннәр, аскы тапшыргандай. Иң беренче урамда шунда безгә биргәннәр инде. Показательно әйтгән хәмәк итеп. Шуннан бирле яшәп яткан буларда, тиртәмәй. Спорт сараларына килгәндә улар урындагы Урал спорт һавыктыру комплексында барды. Райондың мәктәп укучылары волейбол уйнанылар, бәләкәй класстар йөзү буенча ярышты. Теләүчеләр гир һәм штанга күтәреп үзара көч сынашты. Рәхимов истәлегенә арналган шахмат турниры урындагы мәктәп майданында алып барылды.
Хәтер кисәһенә халык урындағы мәдәниәт усағына йыйылышты. Сығыш яһаусылар Мөртаза Губайдулла улын йылы һүҙҙәр менән иҫкә алдылар. Урындағы үҙ эшмәкәр коллективтарҙың, район мәдәниәт һарайы артистарының сығыштары кисәне биҙәне.